TMTV. Күңелләргә якты нур өләшеп, шатлык өстәп һәрбер йөрәккә үз муллыгы белән күзләр киләм, йомгак ясап, җәйгә хезмәткә. Җәй бетәргә дә нибары бер атна калып бара. Инде дачаларда, авыл бакчаларында кызу эшкә старт бирелде. Шул уңайдан без яшьлек тавышы резидентлары белән дә бакча хезмәте турында сөйләшергә булдык. Аларда да дача бармы? Һәм гомумән алар бакча эшен яраталармы? Шушы бер сәгать аралыгында сезгә сөйләрмен мин, Лилия. Башлыйбыз. Инде тиздән керәсе көзге сәяхәткә без Юлия Талхинадан башка чыгарбыз. Юлияның хит-парадка кайтуын зур түземсезлек белән көтеп калабыз. Bugün kilip min anladım, karışların yalgan iken, Sina bulgan ütülerim düşte kurgan duman iken, Üzüne seni mahrum eder, hislerde biçitle desin, Sine bitmine tüger şanlam, Suyune ukerler desin. Инде сезне яңа иҗат җимеше белән таныштыру вакыт җитте. Игътибар экраннарга. Иремне вокзалдан каршы аласы бар минем. Балалар белән әзрәк утырып тора әле. Яхшы. Yıllarının adında, yat yollar şatında, Min yalnız yuksınam nişlerge. Etkeyim bayıgıp, enkeyim yaşkayıp, Kireler yışkına düşlerge. Etkeyim bayıgıp, enkeyim yaşkayıp, Kireler yışkına düşlerge. Яшьлеккә кайтырга юл бармы? Ятсак та утучак, кайтмыйдыр балачак, Яшьлеккә кайтырга юл бармы? Etkeyim bayıgıp, enkeyim yaşkayıp, Kireler yuvatıp düşlerge. Jırlarım avazı, ömürnün bir nazı, Şakırıp yanıdan yıllarını. Yapsak da utuşak, Kaytmıdır balaşak, Яшьлеккә кайтырга юл бармы? Ятсак та утучак, кайтмыйдыр балачак, Яшьлеккә кайтырга
balashaq Яшьлеккә кайтырга юл бармы Җырларым авазы Гомернең бер назы Чакырып яңадан елларны Яксакта утучак Кайтмыйдыр балачак Яшьлеккә кайтырга юл бармы Яксакта утучак Кайтмыйдыр балачак Яшьлеккә кайтырга юл бармы Яшьлеккә кайтырга юл бармы Яшьлеккә кайтырга юл бармы Эльвира Уразбахтиның дачабыз бар, ләкин яшелчәләр утыртмадык. Сатып алырга безгә кулайрак дип белдерде. Бүген ул 9нчы урында. Шойкый, шойкый, күңел шиләгеменә Килгән идем шишмә буена Хатирәләр шиләгеменән төшеп Рәхәтләнеп суда коена Şanına kebegiydi Şillerime temeli sular Sular bilen yıllar Alıp gitti Yaşlık soğanadır aşılı kalma Şilegime yaşlık yemetti ya Bir kiş alıp koydam üyüme Şişmelerde kimdir kütekebe Onu uylap küngel süyüne Eli koyşanına kebegiydi Şillerime temeli sular Sular bilen yıllar Alıp gitti Yaşlık soğanadır aşılı kalma Şilek şaykalsa da savaşı sulak Tügelmiler küngeli türenler Şaykamazka tırışular buşka Yıllar indi küpten tügelgen Eli koyşanına
Бакча эшен бик нык яратучы Динар Зиянгиров уңыш күп булуы белән мактанып алды. Кыяр помидорлары бик мулдан булган. Төп уңыш җыя торган урыннары авылдагы өй янындагы бакча икән. Бүген Динар 8нче урында урнаша. Жәйге матурайды, шешкелі туғайды, Ерген едегі екі яқтыныр кезіп, Мәңгіге бірге деп, вәгіделер беріп, Бөлі кеткен едім, шешкелер үзіп. Қаппақ рамашқалар, зәңгер күңгіраулар, Біздің мәхәбәтнің шақиты алар. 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 Шешкелі туғай, еслерімнен шықмай, Ең бәкітлі жәйім, еш ұнатылмай. Онда мене қаман, рамашқалар тұтқан, Тәуге мәхәбәтім, күтәдір сыман. Қаппақ рамашқалар, зәңгер күңгіраулар, Біздің мәхәбәтнің шақиты алар. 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 Алгы позицияларга күтәрелүче Вероника дачабыз булды, ләкин 2-3 ел элек без аны соттык дип сөйләде. Кибетләрдә хәзер нәрсә генә юк, ни телисең бар да ал. Авыр хезмәткә дөресен генә әйтергә кирәк, вакыт та юк. Анда чабабыз, монда чабабыз дип сөйләде ул безгә. Лаеклы 7нче урын бүген синеке. Бер-беребезне таптык, бер-беребезне яраттык, хыялны чынга аштырдык.
Син минем мәхәббәтем диye Һәр бер таңым ата Син минем якты йолдызым ди Күңлемдә бәхетем арта Бер-беребезне таптык, бер-беребезне яраттык Хыялны чынга аштырдык Без бер-беребезне таптык, бер-беребезне яраттык Хыялны чынга аштырдык Ömrüm буе йөрәгемдә яшәдем Синең якты күзләрең Йөзләреңә кара вәгъдә бирәм мин Мәңге буларбыз бәхетле Без бер-беребезне таптык, бер-беребезне яраттык Хыялны чынга аштырдык Без бер-беребезне таптык, бер-беребезне яраттык Хыялны чынга аштырдык Сиңа бары тик язган моңнарым Синең турыда минем хисләрем Сиңа бары тик язган моңнарым Синең турыда хаялларым Без бер-беребезне таптык, бер-беребезне яраттык Хыялны чынга аштырдык Без бер-беребезне таптык, бер-беребезне яраттык Хыялны чынга аштырдык Инде 6-нчы урын иясенә дә килеп җиттек, дуслар. Җыр яисә клип ошый икән, сез тавышларны безнең сайтта калдыра аласыз. Әлегә клипка күчәбез. Көн чыгыштан көн батышка җәелгән туган җирем күп милләтле Татарстан бу минем газиз илем Татарстан дан сиңа дан нурлар чәчеп ата
Игорь Дмитриев авылга кайтып әнисенә бакча эшендә булышырга ярата икән. Бакчалары мул уңышлы, кышка запаслары күп. Инде үзен дә 5нче урын белән сөендерик. Kaya aşığasın dünya kovup Tuttalı bir başın küterişi Kara ene üyün tübesinde Nişegirli appak kugerişin Dünya kuvup, dünya kurmi kalma Yıgır buzmağımır arasın Vakit tabıp şıksın tabiatke Her kim tarta turmuş arbasın Sıklana bil күзәт табигатны Ул бит мөхтаҗ безне күрүгә Битараф һәм игътибарсыз булу Алып бара аны бетүгә Dünya kuvup, dünya kurmi kalma Yıgır buzmağımır arasın Vakit tabıp şıksın tabiatke Her kim tarta turmuş arbasın Узган атнадан айырмалы буларак Илгизәр Шәйхуллин белән Айгөл Сәйдәшева дуэты бу атнада 4нче урында. Илгизәр авылда 2 йорты барлыгын һәм анда төрледән-төрле җиләк-җимеш, яшелчәләр барлыгы белән безне кызыктырып сөйләде. Айгөл шулай ук бакча эшен бик ярата икән. Бала чактан ук әнием белән шунда кичкә кадәр рәхәтләнеп ята идек дип сөйләде. Булмасам да синең белән бергә Уйларымда мәңгегә Битләреңнән үбәргә Синең
генә яраттым, һаман да яратам. Әйләнәм дә уйларымда шул вакытка кайтам. Ул заманны җаным, күп вакытлар үтте. Минем торган вокзалымда поездларым китте. Әйе сиңа калдым, гафу ит син зинһар. Синең йөрәк түрләрендә урыннар инде тар. Минем тормыш яңа юлга чыгып газга басам. Синең яңа барам, инде исән калсам. Синең җаның күзләреңә бер карыйсым килә, бер тиесем килә. Йомшак битләреңә тик кыюлык җитмәс. Сиңа барыр өчен җәйләр үтеп китте. Күңелемдә көзен күзеңә ничек карап гафулар үтеним. Синнән башка гомеремне мин матурым күрмим. Кайда гына булмасын безнең мәхәббәтләр, сизәлләр һәм тоялар, берсе-берсен йөрәкләр. Вакытлар үзгәртмәсләр яраткан хисләремне, ишетсеннәр колаклар ярадам дигәнемне. Әле кичә кебек син янымда идең, бар булганым син генә төшләремдә күрдем. Сиңа яраттым дигән сүзләрне кабатлап, барам сиңа таба, акрын гына атлап. Киткәнче тими хисләрне алар һаман көчле. Вакытлар бик күп үтсә дә яраттым сине. Синең хисләрең олы калыр микән миңа? Инде кыюлыгым җитмәс сине бүтән күрмәм. Безнең бәхетле мизгелләр еллар аша узып, йөрәкне һаман җылытып тора канны куып. Мәхәббәтнең әчелеген тоям шушы көндә. Бар булган бөтен теләгем бары тик син генә. Әйдә җаным бергә киттек ярак бер сәфәргә. Риза төрле җиргә син булсаң янымда. Авыр бит яшәргә була ялгыз калып. Белә мин гаепле киттем ишек ябып. Кайда гына булмасын безнең мәхәббәтләр, сизәлләр һәм тоялар, берсе-берсен йөрәкләр. Вакытлар үзгәртмәсләр яраткан хисләремне, ишетсеннәр колаклар ярадам дигәнемне. Кайда гына булмасын безнең мәхәббәтләр, сизәлләр һәм тоялар, берсе-берсен йөрәкләр. Вакытлар үзгәртмәсләр яраткан хисләремне, ишетсеннәр колаклар ярадам дигәнемне. Күптән түгел генә хит парадыбызга аяк баскан Рөстәм Галифанов лидерлар рәтендә. Дача безнең өчен авыл өендә бөтен төр җиләк-җимеш, яшелчәләрне үстерәбез. Бакча минем өчен хобби. Мин анда ял итәм, тынычланам, илһам алам. Быел кара җиләк, алма бик күп булды. Компот яптык һәм кайнатмалар ясадык дип уртаклашты безнең белән 3нче урын иясе. Unutırga bik нык беләсәм дә, төшләремә көндә керәсең. Инде сүнеп барган хисләремне, сүндермичә ялкын өрәсең. Син бит хәзер башка суның яры, мин ярап үтән инешне. Бу язмышым ташка язылса да, юк килешми, йөрәкенә никтер килешми. Сәлам юллап язган хатларыңны, вакыт ялкыннары ялмады. Без бит инде күптән ят кешеләр,
işnim Bu yazmışım taşka yazılsa da Yok kilişmi Yürekine niktir kilişmi Düşlerime günde giresinde Unuturga iyilik birmisin Yeşligime giri şakırsam da Kilmisin bit yok şul kilmisin Sin bit hazır başka sunun yarı Yazmışım taşka yazılsa da Yok kilişmi Yürekine niktir kilişmi Yok kilişmi Yürekine niktir kilişmi Yürekkeyim niktir kilişmi Regina Gareeva бакчада киләчәккә планнар корып, үз-үзе белән сөйләшеп йөри икән. Вакыты булуга 4 Иле районына кайтып, әти-әнисенә бакча эшләрендә булыша. Шунда ук тынычланып та киләм дип сөйләде безгә икенче урын иясе. Яшырым сөюләре Бу сөюләр беләм ялгышта Агым судай Ага гомерләрем Янып көеп сары сагышта Булмас насыйп кавышулар Хыялларым булган актыман Ярсый бәргән әнә йөрәккәем Шитлектәге нәни кош сыман Булмас насыйп кавышулар Хыялларым булган актыман Ярсый бәргән әнә йөрәккәем Шитлектәге нәни кош сыман Сөйрәп алса мәхәббәт тупканы Булмый икән калып тотынып Янармын инде көл булганчы Булган язмышыма буйсынып Булмас насыйп кавышулар Хыялларым булган актыман Ярсый бәргән әнә йөрәккәем Шитлектәге нәни кош сыман Бигрәк авыр яшерем сөюләре Бу сөюләр беләм ялгышта Агым судай Ага гомерләрем Янып көеп сары сагышта Янып көеп сары сагышта Булмас насыйп
кош сыман. Булмас насып кавышулар, хыялларым булган ак туман. Ярсый бергән ана йөрәккәем, читлектәге нәни кош сыман. Ярсый бергән ана йөрәккәем, читлектәге нәни кош сыман. Читлектәге нәни кош сыман. Читлектәге нәни кош сыман. Бәрәңге, кыяр, помидор, кабак, суган. Соны китсәң, бу озын исемлекнең игешеге юк. Ә җиләк җимешен әйтеп тә тормыйм. Булар барысы да Башкортстан Республикасы Борай районы Борай авылы Эльмира Әминова йортында үсә. Әнисе белән бакчада һәрбер уңышка сөенеп, бөртекләп, хәсиятләп карап торалар икән. Уңган, булган Эльмирага ничек итеп инде беренче урынны бирмәскә. Котлыйбыз сине, дустым. Айлы кичләрнең тылсымы урала, барлык уйларым галәмгә тарала. Әйтәм бар җиһанга, бәхетле, бәхетле, бүлеп бирәмен һәркемгә бәхетне. Мәхәббәт, мәхәббәт, бары тик мәхәббәт, яз итә, наз итә күңлемне. Мәхәббәт, мәхәббәт, син йөрәк түрендә, сиңа мин җырларны багышлыйм бүген дә. Мәхәббәт, мәхәббәт, бары тик мәхәббәт, яз итә, наз итә күңелне. Мәхәббәт, мәхәббәт, син йөрәк түрендә, сиңа мин җырларны багышлыйм бүген дә. Яшьлек таңында гашыйкмын язларга, уйлар моң булып әйләнә җырларга. Хыял канатында очам йолдызларга, нур булып агылам ак болытларга. Мәхәббәт, мәхәббәт, бары тик мәхәббәт, яз итә, наз итә күңлемне. Мәхәббәт, мәхәббәт, син йөрәк түрендә, сиңа мин җырларны багышлыйм бүген дә. Мәхәббәт, мәхәббәт, бары тик мәхәббәт, яз итә, наз итә күңелне. Мәхәббәт, мәхәббәт, син йөрәк түрендә, сиңа мин җырларны багышлыйм бүген дә. Мәхәббәт, мәхәббәт, бары тик мәхәббәт, яз итә, наз итә күңлемне. Мәхәббәт, мәхәббәт, син йөрәк түрендә, сиңа мин җырларны багышлыйм бүген дә. Мәхәббәт, мәхәббәт, бары тик мәхәббәт, яз итә, наз итә күңелне. Мәхәббәт, мәхәббәт, син йөрәк түрендә, сиңа мин җырларны багышлыйм бүген дә. Мәхәббәт, мәхәббәт,
жырларны бағышлайым бүгінде. Бүгінде. Күзгә керегә ни бары бер атна калып бара. Уңышларыгыз мол булсын дигән теләктә мин Лилия сезнең белән сау булашам. Киләсе очрашларга кадәр пока-пока.